Именно ваш коллектив стал победителем конкурса подписчиков среди детских садов города. Зейн форум жетекшісі Гүлнара Фияфанова Бүртікке балалар бақшасына сертификатлар тапшыра. Чөнки алар район газеталарына тулы составта біріншілерден болып язылды. Әлеге сертификатлар бақша коллективына радио һәм телевидение кеңлекләре аша музыкаль котлау яңгырату мөмкинлеге бирәчәк. Еженедельно, в пятницу, мы с нетерпением после 2 часов ждем звонок в домофон, что привезли нам газеты районные. Мы их сначала выкладываем в фойе, где могут ознакомиться не только сотрудники, но и родители. Дети старшие у нас смотрят, просматривают. Бақша тәрбиячеләре дә һәр җомга сайын район газеталары килгәнне көтеп ала. Кечкенәдән укып үскән басмаларның хезмәтендә тәрбия эшендә файдасы зур ди Ирина Колонова. Выписывали сначала мои родители, потом мы подросли, наша семья стала выписывать новый зай. Сначала называл «Знамя дружбы». Ну так что всю жизнь выписываем и читаем. Бүртікке бақшасында район газеталарын тәрбиячеләр генә түгел, балалар да яратып укый. Мәктәпкә хәзерлек төркеменә йөрүче Радион Сулейманов Новый Зай газетасындагы язмаларны ижекләп түгел, ә йөгереп укый. Все новости района на сайте и в наших группах соцсетей. Бүртікке балалар бақшасы киләчәктә дә зәйф уклары һәм Новый Зай газеталарының тугры укучылары булырбыз дип ышандыра. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре.